Исәнмез, кадерле укучылар. Мин сезне онлайн дәрескә керүемә бик шатмын. Алдагы дәресләрдә без сезнең белән оксидларны өйрәнеп беттек. Неорганик кушылмаларның әһәмиятле класслары өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге дәрестә без сезнең белән гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларны табу ысуллары белән танышып бетәчәкбез. Укучылар, әйдәгез кечереп алыйк. Неорганик кушылмалар нинди классларга бүленәләр соң? Неорганик кушылмалар оксидлар, гидроксидлар, кислоталар, тузларга бүленәләр. Гидроксидлар дип составына металл, неметалл атомнары һәм гидроксигруппалар кергән катлаулы матдәләр атала. Гидроксид формасында гидроксигруппа саны металлның валентлыгына туры килә. Мәсәлән, натрий OH натрий гидроксиды, барий OH шикелләтелгән барий гидроксиды. Игътибар белән карасак, барийның валентлыгы 2-гә тигез, гидроксигруппаның валентлыгы 1-гә тигез. Шуңа күрә формула килеп чыга, барий OH шикелләтелгән. Димәк, металлның валентлыгы гидроксигруппада торган индекс саны белән туры килә. Шулай ук неметалларда гидроксигруппалар барка китерәләр. Без аның структур төзелешен язгачтыңна күрәбез. Структур төзелеш язылу буенча без кислоталар темасы үткәндә өйрәнәчәкбез. Сезгә монда формула биргән H2SO4 сульфат кислотасы. Гидроксидларның классификациясын карап үттек. Гидроксидлар бүленәләр нигезләргә, амфотер гидроксидларга, кислородлы кислоталарга. Суда эри торган нигезләр селтеләр дип аталалар. Селтеләрне барка китерәләр беренче, икенче төркемнең төп-төркемчә металлары. Икенче төркем төп-төркемчә металларыннан бериллий һәм магнийны алмыйбыз. Алар селтеләр барка китермиләр. Аларга керә литий гидроксиды, натрий гидроксиды, калий гидроксиды, рубидий гидроксиды, цезий гидроксиды, кальций гидроксиды, стронций гидроксиды һәм барий гидроксиды. Калган барлык металларның гидроксидлары эреме торган нигезләр барка китерәләр. Амфотер гидроксидларга формулалар экранда күрәсез. Кислородлы кислоталарга мисалларын шулай ук экранда күрәсез. Әйдәгез укучылар, аларның кагыйдәләре белән танышып бетик. Нәрсә соң ул нигезләр? Металл атомнарынан һәм бер яки беренче гидроксигруппадан торган катлаулы матдәләрне нигезләр дип атыйлар. Нәрсә соң ул амфотер гидроксидлар? Амфотер гидроксидлар амфотер оксидларга туры киләләр. Амфотер оксидлар белән без сезнең белән алдагы дәрестә танышып беттек. Нәрсә соң ул кислота? Водород атомыннан һәм кислота калдыгыннан торган катлаулы матдәләрне кислоталар дип атыйлар. Укучылар, нигезләрне табу ысуллары белән танышып беттек. Мин сезгә хәзер тәҗрибә күрсәтәм, аннары реакциясын тактада язып алырбыз. Литийның су белән реакция кергән карап беттек. Минем кулымда литий металлы. Литий металлы ул безнең беренче төркем төп-төркемчә металлы, селтеле металларга керәләр алар, һәм алар безнең саклана керосинда яки вазелинда. Литий металлы вазелинда саклана, чөнки ул шушы беренче төркемдә иң җиңел металлардан санала. Калган металлар, селтеле металлар, керосинда сакланалар. Литий металлын алабыз, фильтр кагызы өстенә куябыз. Артыннан капкачын ябып куярга кирәк. Литий металлы атмосферада бик тиз оксидлаша. Актив металлар бик җиңел пычак белән киселәләр. Аның эслеген чистартырга кирәк бераз, һәм пычак белән кисәбез. Калган артык металлны урынына кире тыгабыз. Мин алдым су. Реакция барганлыгын күрсәтер өчен мин индикатор фенофталин тамызам. Индикаторлар белән бераздан танышачакбыз. Литий металлын суга салабыз. Беренче төркем төп-төркемчә металларын селтеле металлар дип йөртәләр. Хва составында супарлар һәм газлар белән реакция кермәсен өчен селтеле металларны керосинда, литийны вазелинда саклыйлар. Литий иң җиңел металл. Ул судан 2 тапкыр җиңелрәк, аның тыгызлыгы 0,54 грамм/сантиметр куб. Икенче төркем металларын кальций, стронций, барий, радий селтеле җирле металлар дип йөртәләр. Тәҗрибәдә сез күрдегез, литий металл су өстендә йөзеп йөри, чөнки судан аерып чыккан водород аны шушылай йөзеп йөрергә мәҗбүр итә. Катлаулы матдәләр состав өлешләре белән алмашсалар, мондый реакцияләрне алмашу реакцияләре дип атыйлар. Укучылар, селтеләр алар бик көчле матдәләр. Алар белән эшләгәндә бик сак эшләргә кирәк. Селтеләр белән эшләгәндә резина перчаткалар киеп эшләнелә. Укучылар, нигезләрнең физик үзәкләре белән танышып беттек. Нигезләр суда төрлечә эри торган матдәләр. Суда нигезләр яхшы эри яки начар эри икәнлеген белер өчен без сезнең белән китап артындагы эрүчәнлек таблицасын ачып карыйбыз. Кислоталар, нигезләр һәм тузларның суда эрүчәнлек таблицасы буенча карыйбыз һәм шуның буенча кайсы нигез ничек эрегәнлеген билгели алабыз. Мәсәлән, литий OH, натрий OH, калий OH суда яхшы эри, кальций OH шикелләтелгән аз эрүчән, купрум OH шикелләтелгән суда эреми. Төсләре буенча алар төрле булырга мөмкиннәр. Мәсәлән, натрий гидроксиды актистә, бакыр 2 гидроксиды зәңгәр төстә була. Калганнарны экранда күрәсез. Кадерле укучылар, без сезнең белән гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларны табу ысуллары белән танышып беттек. Бүгенге өйрәнгән белемнәребез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә.
Келесі очрашуларга кадәр сау булыгыз.